һәм журналист, атказанган мәдәният хезмәткәре Рәшит Гәрәйнең якты истәлеген мәңгеләштерү максатында яшь һәм башлап язучылар өчен Минзәлә район газетасы Рәшит Гәрәйнең юбилей елы лауреатлары исеме булдырды. 5 елга бер тапкыр тапшырыла торган бу мәртәбәле бүләккә төрле елларда райондашларыбыз, шагыйрәләр һәм китап авторлары Фәйзи Хуҗин, Рәфкать Закиров, Нәкыйрә Лотфурахманова, Фәрид Миргалимов, Нәҗия Пучкова, Азат Мәрдән, Флүрә Сәдретдинова, Зөләйха Закирова, Эльвира Фассахова, Сәхия Фидотова, Гүзәлия Исламова, Альбина Гайсина, Галина Максимова, Раушания Гыймаева-Титова, Юнус Юсупов лайыклар булдылар. Сәхнәгә быелгы Рәшит Гәрәйнең юбилей елы лауреатларын чакырабыз. Менә алар: Якиева Лениса Гаппас кызы Рәшит Гәрәй мирасын саклау һәм популярлаштыруга зур өлеш кертү өчен. Беглова Альбина Геннадий кызы туган як тарихын өйрәнү, саклау һәм популярлаштыруга зур өлеш керткәне өчен. Галиуллина Инзилә Мансур кызы иҗади уңышлары, халыкчан шигырьләре һәм Минзәлә информ белән һәрвакыт элемтәдә булу өчен. Равилова Зөлфия Әсхәт кызы иҗади уңышлары, милли мәдәниятне саклауга керткән өлешләре өчен. Әхмәтшина Гөлнара Мәдәриф кызы иҗади уңышлары һәм Татмедиа филиалы Минзәлә информ белән социаль челтәрләрдә актив хезмәттәшлеге өчен. Гайниева Мөслимә Мәүҗетдин кызы иҗади уңышлары һәм районда театр сәнгатен үстерүгә зур өлеш керткәне өчен. Быелгы лауреатларны бүләкләү өчен сәхнәгә Татмедианың Минзәлә информ филиалы баш мөхәррире җитәкчесе Илдус Шафиевны чакырабыз. Хәзер сәхнәгә Рәшит Гәрәйнең тормышына һәм иҗатына багышланган викторина җиңүчеләрен чакырабыз. Алар Хуҗина Гөлнара һәм шәһәребезнең 2нче санлы урта мәктәбенең 5нче сыйныф укучылары, җитәкчеләре, татар теле һәм әдәбияты укытучысы Хамаева Гөлфинә Әсхәр кызы. Хәзер сәхнәгә гомер буе Минзәлә җирлегендә яшәп иҗат итүче, үзешчән җырчы һәм шагыйрә Рәшит Гәрәй белән күп еллар аралашып яшәгән, Рәшит Гәрәйнең шигъриятта шәкерте, Рәшит Гәрәй премиясе лауреаты Раушания Гыймаева-Титованы чакырабыз. Рәшит абый минем шигъриятта остазым. 70нче еллар башында Рәшит абый белән беренче тапкыр танышуым булды. Үземнең беренче шигырьләремне конвертка салып, калтырый редакциягә кирип килгәнемне бүген дә хәтерлим әле. Шуннан танышып китеп, соңгы көннәренә чаклы аралашып яшәдек. Ул минем остазым, аксакалым. Йөрәгем әгәр кинәт туктап калса, синдә булыр соңгы туфрагым. Рәшит Гәрәй. 1931 елның апрелендә Ходай Тәгалә бүләк иткән Рәшит абыйны безгә. Бала чаклар үткән, малтабарык чагында, авыр еллар булган алар, репрессиялар заманында. Сугыш авырлыгы төшкән, үсмер ябык иңнәренә, уйнап көлеп йөрер чаклар, булган алар төштә генә. Тыйнак кыюсыз булса да, калышмаган бер эштә дә,
ачлы тоқлы булсалар да, өлгіргеннер укырга да. Мал табар көзкәй юллары, саклый аның изләрен. Яхшы уку, ныклы белем алу булган аның теләге. Читтән торып тиз арада эшли укыган. Педагогия училищесында тапшырып ул имтихан. Алда аны армия, Мәскәү каласы, Казан көткән. Аның йомшак күңелендә шигырь чишмәсе тиккән. Шулай ул юлга чыгып, Рәшит алга атлаган. Тик барыр юлы аның такыр гына булмаган. Тормышында булган аның бик татлы мизгелләре. Аларга алмашка килгән ачысы, төшеләре. Кайда гына булса да ул туган ягын зурлаган. Күңелемдә шигырь чишмәләре мал табардан юл алган. Булгандыр шул исән чакта үпкәләгән чакларым. Берәүгә дә куштанланып, абруй сорап чапмадым. Булгандыр шул, булгандыр яр кырыенда чакларым. Эчең тулы ут булып та янмый калган чакларым. Исән чакта булгаладың күләгәдә. Моның өчен зинһар безгә үпкәләмә. Мәхәббәтен соңлап килгән язмышың бүләге Мөнирәң. Яшәргә дә әле яшәргә иде. Ниһаять бәхет килгәч, яныңда сөйгән кешең кадерлем минем дигәч. Яшәүнең иң тәмле чагында син китеп бардың. Күпме языласы шигырьләрең язылмыйча күңелеңдә калды. Яшисең хәзер безнең күңелләрдә, музей почмагың бар Минзәләдә. Сагынып килә якташларың, сагынып искә ала авылдашларың. Тагын килде язлар безгә, туган көнең истә, ул апрельдә. Укыйбыз дугалар багышлап рух шәрифләреңә. Ходай Тәгалә биргәндер урын җәннәтләрендә. Рушания ханым, мотор шигырыбыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Хөрмәтле тамашачылар, безнең арабызда бүген шаллы кунаклары да бар. Хәзер сәхнәгә якташыбыз, автор башкаручы Фәридә Сахабиеваны чакырабыз. Аның башкаруында бүгенге лауреат Инсилә Галиуллина сүзләренә Фәридә Сахабиева киңә иҗат ителгән "Төзәтергә иде ялгышларны" дигән җырны тыңлап үтегез. Мәхәббәт
Фәридә Сәхибиева, Нәгыйм Шәйхине чакырабыз. Алар башкарында сез бүгенге лауреат Инзилә Галиуллина шигыренә Фәридә Сәхибиева көенә язылган җырны тыңлап үтерсез. Birge
yıllığa çıksam siz jigersiz mina parlar Uzakında tuğanımın arığına koyduk yürüdü babalar Nidi rahat iken bir yer bu Görüşürler birisini giyileşer Sizin yanlarına ev dostlarım Günlerinde ilham yüseşer Şimdi rahat iken bir yer bu Görüşürler birisini giyileşer Sizin yanlarına ev dostlarım Günlerinde ilham yüseşer Sizin yanlarına ev dostlarım Günlerinde ilham yüseşer Günlerinde ilham yüseşer Züleyха Tülajeva başkaruunda Reşit Kere isimdagi Türkiye laureatı Güzelya İslamova sözlerine yazılgan jırını taqdim etamiz. Niyet
yazayım deyip mene ruhsat berdim, olana joan berdi. Альберт abi bilen ikisi birge benim şiirime şuşunday joan bergen için, şulay matur dip zorlagаны için Züyağa big zor rahmet. Kileşekte de ona uğuşlar dileyim. Mene şuşlay her vakit zorlap yaşasın. Matur dip yoğadan жаңа zorlar bulup dursun. Big zor rahmet ana. Гомер юлларымны шушы җирнең ап-ак чәчәкләре нурлаган. Уҗым булып шыткан көннәрем бу. Айырмагыз мине кырлардан. Айырмагыз, тілим хисләремне тургай моңнарына төрергә. Жылы буразналы басуларның улы булып калыйм гомергә. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Benim için bu kütülmegen çokru buldu. Bik rahmetli. Bu çokruganlar için, yoktaşlarına rahmet. Beni zorlagan için, bu Reşit abinin премиясы лауреаты gitkenler için bik şat. Ben kavuşayım. Reşit abi de benim şekilde, ben ütken izler boyunca yürgen debeyterge bulaydı. Biz yoktaşlar, ben Gülük oğlu kızı. Reşit abi Maltabar'dan Kurşoğullar. Reşit abi bilen şunday bir yaktan bolum bile gururlanam. Bu bilek için bek rahmet yaktaşlarıma meni şulay zorlaganlar için. Bizden bu birinci, benim için bu zor aşış buldu özüm için. Biz bine 2 günden Kazan'a gideriz. Konkursta, yaş yürekler konkursuna çakırı aldık. Biz onda katlaşacakpız. Düzeltirgeydi yalışlarını degen jür bilen тоже урыннар алып кайтырбыз деп үмүтлөнүп калабыз. Міне, біздің кішкене білектер, көңілде қалыр бұл тұлғамызға қашады. Мында рәшті бой команда еш. Өзіміз есе уақытта ұнысқатыр. Sizge büyük rahmet. Büyük rahmet. Так что biz de mesela Yok. Bunday запрет деген Biz şarkılarına kütüp durmayız. Yok, вообще biz рәшті бой сынақ судей просто Әйел. Даже çalımlar var adı gençler. Ары өкпелерін тоже біз просто Sizге де büyük rahmet. Yok yok, çıkın bilen. Мен Рәшит абайның, Рәшит Кәрәйнің әнесінің малайы болам. Бұл Хамат Нұр. Рәшит абайның, міне біз мұнда Мегзелеге Рәшит абайның кешесін өткеріге келдік. Таныстырып кетем. Мұнысы менің иптәшім Рая, мұнысы ике туған інімнің қатыны Мәрқия, ауылдағы Никәшінің қызы Лейсән. Мұнысы біздің ұнықымыз. Міне шушындай кішілерге Рәшит абайны ұнытмаған үшін Мегзеле халқына әдебиеттерге де бұла. Міне бек зор рахметімді білдірем. Біз өзіміздің исімнен де айтырға тілейм. Малтабарда Рәшит абайны ұнытмайбыз. Міне әлі күптен төлгіне кешесін өткердік. Рәшит абайбыз біздің Малтабарда күмбінді зияратларын, зияратта қабірлерін қарап тұрабыз. Міне қысқаша ғана шу сөздерім енді. Міне бүгінгі кешені ештірған сізге шушы Мегзеләнің ештірған бүтін халқына рахматымды білдіресім келе. Бүгінгі кеше шул кадәр матур оештырылган әдәби кеше. Монда Рәшит абайның җырлары, шигырьләре шул кадәр югары дәрәҗәдә башкарылды. Без сокланып, guruрланып утырдык. Рәшит абайның шул кадәр матур җырлары, сүзләре
өзүбүздүн малтабарына мактап язган, анын кырларын, басуларын мактап язган шигырлар окулду. Биз киле менә бүгүнкү күндө Малтабарда да оештырылган şeyләрдә дә бик матур тыңлабыздык шулай шигырьләрен, җырларын. Бүгенгесе инде шул кадәр зур дәрәҗәдә үткәрелде. Без бу кичәдә катнашуыбыз өчен бик шатланабыз, бик канәгать калдык. Рәхмәт сезгә шундый матур кичә оештырганыгыз өчен. Безнең татар халкыбызда бик чын таныклы шагыйрьләребез бик күп. Абдулла Тукайларыбыз, Муса Җәлилләребез, Абдулла Алишларыбыз. Мин курыкмаша әйтергә телим, безнең Рәшит абыебыз да шушы шагыйрьләрдән ким түгел. Рәшит абыйны без аны безнең истә үзебез аны мәңге онытмабыз. Һәм Рәшит абыйны онытмас өчен үзебезнең балаларның балаларына Рәшит абый турында сөйләп торабыз. Менә Рәшит абыйның бик кыска гына бер-ике шигырен укып китәргә телим. Дөнья куйган чакта бабам миңа таш буратлар мирас итмәгән, солдат иткән соңгы сулышында васият итү белән шикләнгән. Атам бабам нигезе такыр булгач, мөхтәҗлыкка шактый бай булды. Тик кешеләр бәхетеннән көнләмәдем, алар бәхет чиксә кайгырдым. Шушы яшемә җитеп, белмим әле, тулы бәхет нинди булганын. Мин киткәндә җирдән әзер бәхет сорамасын миннән улларым. Һәм тагын бер кыскача гына язылган шигырьне укып китәргә телим. Куркак каны аккан җирдә. Батырлар узган юлларда үлмәс легендалар кала. Куркаклар йөргән сукмакка җирнең каргыш яшы тама. Батырны күргәндә кояш назлы кочагын киң ача. Куркакны күрсә киң калын болытлар артына кача. Балтыр кан кыйган урында чәчәкләр җыры тынмый. Куркак каны аккан җирдә хәтта кыргый әрем кырый.